Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи ва салату ва саламу аля расулиллах. Мин Акбаров Айнур Газинурул 1993 елгы Мияка районының Караңкы авылында туганмын. Мин исек ислам кабул иттем дигән яңа рубрикага үземнең исламга кайтуның һөйләп үтергәйне иншааллах. Ул вакытта миңа 26 яшь иде. Хәзер 40-15 ел тирәһе үтеп киткән бит инде. Өйдә бер үзем генә утырган вакытта бер бүлмәлә ул яй мизгеле ине, кояш матур итеп тәдрәгә яктырта, күк аяз. Шунда утырган вакытта игътибар итегез, 26 яшьтә мин беренче тапкыр уйлана башлаганмын. Минем башка шундый уйлар килгән. Мин ничек бу дөньяга килгәнмен, каян килгәнмен, нишәп мин шо Башкортстанның Мияка районының ошо авылында туганмын, түгел икенче ягында.